Bayram. Gabıla Garip Tiyatro 35. Юбилей сезонunu açar. Тәнкыйтьче буларак, Кариев театрының 35-нче сезонынан нәрсәләр көтәсез? Her bir sezondan biz яңалык көтәбез. Чөнки һәр бер сезон театр өчен ниндидер бер яңа этап. Менә бүгенге урамда куелган тамаша миңа калса театрның инде үзенең бинасыннан, тамаша залларыннан чыгып, мәйданнарга чыгуны күз алдына тотуын аңладым мин. Яңа форматта спектакльләр туар дигән өмет бар. Менә яралу дигән бу музыкаль композиция миңа калса ниндидер бер символик мәгънәгә ия. Театрның матур традициялары бар үзенең. Аның үзенең йөзе бар. Менә шул йөзен югалтмыйча ниндидер яңа үрләргә үрләвен телим. Сез Кариев театрына еш киләсезме һәм әлеге яңа сезоннан нәрсәләр көтәсез? Кызганычка каршы, Казанда яшәүгә карамастан сирәк йөрим. Әмма төзәтергә кирәк бу хәлне. Ешрак йөрергә, шуңа инде бу сезонның беренче көнендә без бүген театрга килергә уйладык. Яшь кеше буларак, күбрәк яшь актерларның уйнавын күрергә телибез, яңа талантларның ачылуларын, яңа кешеләрне күрергә. Кариев театры ул яшьләр театры бит. Менә бүген яшьләр театрының сезон ачылган беренче көненә килүегез, ул ничек сезнең күңелдә менә? Без үзебездә яшьләр буларак, безгә чыннан кызыклырак инде яшьләрне уйнавы, чөнки алар үзенчәлекле иттереп уйный, ул безнең күңелгә ятышлы һәм без аңлый торган телдә күрсәтә, уйный.